Барлык галәмнәрнең хуҗасы, бөтен барлыкны тәрбияләп торучы, юктан бар кылып, безләрне бу дөньяга үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә җибәрүче, миңа гыйбадәт кылыгыз, миңа шөкер итегез, Әгәр миңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, миңа шөкер итегез. Минем кушканнарымны үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз, дип әйтеп әмер итүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да файдалы булган гыйлемнәр насыйп итсә иде. Безне ишетүчеләрдән һәм ишеткәннән соң калебебез аша уздырып, шушы ишеткәннәребезне тормышка ашыруда Аллаһ Раббыбыз үзебез үзе ярдәмче булса иде. Әгәр дә ишеткән сүзебез тыелу хакында булса, үзебез дә тыелып, башкаларны да тыеп, шушы харамнан тыеп яшәүчеләрдән кылса иде Аллаһ субханаһу ва тааля. Менә бу җәмәгать гыйлем, файдалы гыйлем дип атала. Пәйгамбәребез үзенең өммәтен кисәтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу хәдискә бу кисәтә торган, куркытып кисәтә торган хәдискә игътибарыгызны юнәлтәсем килә, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бәдәәл исламу гарибан." Ислам дине бер ят әйбер булып башланды ди. Ят әйбер булып башланды. Кешеләр өчен ят булды. Аны кабул итәргә теләмәделәр ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу урында кулланган гариб дигән сүзне, ягъни кешеләр танымый торган, әгәр дә авылга мәсәлән бер кеше керсә, без аны танымый торган булсак, ят кеше була бит инде ул. Һәм анарга шикләнеп тә карыйсың, кем икән бу дип. Дин ди шушылай башланды ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Ва саягуду гарибан. Һәм көннәрдән бер көнне ди ничек башланган булса ди ят булып һәм кешеләр арасында ди ул дин чит ят булып калыр ди. Димәк, ике арада көчәю бар. Ислам дине көчәю. Ислам дине барып җитмәгән урын калмас. Һәм шушындагы кешеләр кабул итәрләр динне. Һәм шушының белән яшәрләр. Һәм шушының белән яшәгәннән соң Аллаһ Тәгалә аларны күтәрер ди. Ягъни шушының белән яшәй, яши башлагач, Коръәнне укый башлагач, ятлый башлагач, яттан белгәч, тәҗвидләрне яхшы иттереп укыгач түгел. Шушының белән гамәл кылгач, шушыны тормышка ашыргач, дин диеп яши башлагач, Аллаһ Тәгалә аларны югары күтәрер. Дин диеп, максатым дин, максатым ислам, максатым пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иярү дип әйтеп яши башлагач, Аллаһ Тәгалә аларны күтәрер. Менә ислам дине шулай күтәрелә. Ләкин бер заманны кешеләр арасында ул ят булып калыр ди җәмәгать, кәферләр арасында түгел. Кәферләр өчен ул хәзер дә ят. Мөселманнарны сүгәләр, мөселманнар шундый, мөселманнар мондый дип. Динсез, ягъни исламга катнашып булмаган кешеләр хакында сүз бармый. Бу җәмәгать чит ят дингә әйләнә, менә шушы динне кабул иткән кешеләр арасында. Тыштан гына мөселман булып йөриләр. Кем син? Син мөселманмы? Мөселман. Ә шушы мөселманның кызы булырга мөм кая, кая балет биеп йөри ул, балет. Фигурный катаниеда йөри. Әгәр әйтеп кара син анарга бу харам дип. Нинди дөнья хәзер шуның белән бара. Күрдеңме минем кызым нинди знаменитый булды. Бу җәмәгать горурлык дип сөйли ул. Ләкин син аңа каршы әйтсәң, юк, ничек бу бит? Хатын кызның җәмәгать кыз баланың сез беләсез инде аяк күтәреп йөрүе боз өстендә. Син анарга әйткәч, син кем? Син яхшы кешеме, юкмы? Син иң начар кеше булдың хәзер син. Килер ди шундый вакыт ди. Ислам дине ят булып калыр ди. Ислам дине ят дип йөрмиләр. Менә шушы ислам динен тота торган кешене ят иттереп күрәләр. Әйтәсең, исерткеч хараммы? Харам. Харам ди. Ләкин ни өчен сатасың син аны? Син шушынардан тыйгач, син яхшы кеше булып каласыңмы, начармы? Юк, син начар кеше булып каласың. Ләкин ул яхшы. Ул бөтенесе турында кайгырта, ул аларны тәэмин итә, аның аның өчен заманасы шул. Аның төрле сәбәпләр таба, мин көчләп аракы эчермим, алар үзләре килеп ала, ләкин мин аларны тәэмин итәм дигән әйбер юк. Я, ләкин син тыйдың, син начар кеше. Җәмәгать бу бөтен өлкәгә дә кагыла. Процентка кредит алалар, рассрочкага кредит алалар, ипотека алалар. Син аларга әйтсәң буның харам икәнлеген, син начар кеше, син бит нәрсәне үзеңнән уйлап чыгарып сөйлисеңме? Син аны сөйлисең ислам белән, Коръән белән сөйлисең. Менә Коръәндә Аллаһ Тәгалә ул кешегә сугыш ачам дип әйткән дип сөйлисең. Исе китми. Аллаһ Тәгалә белән сугыша ул. Аның кем җиңгәне билгеле. Аллаһ Тәгалә аны ләгънәт кыла. Харам дип әйтәсең. Юк инде, ничек инде хәзер ничек яшәргә соң? Яшьләргә нишләргә соң? Ничек яшәргә соң? Мөселман булып яшәргә беренчедән. Менә шунда Аллаһ Тәгалә сине күтәрә. Кабул итәргә кирәк. Иң беренчедән кабул итәргә моны. Син аны, җәмәгать, син кабул итмәдең бит син аны хәзер. Аның белән килешмәдең. Килешмәгәнгә күрә Аллаһ Тәгалә сине төшерә төпкә хәзер. Һәм син шушыны аңлатасың, син начар кеше. Бу ят кеше түгелмени, җәмәгать? Ул дөрес итеп аңларга кирәк. Бу ят була торган кеше, ул намаз укымаучы кеше түгел, ураза тотмаучы кеше түгел, мәчеткә йөрмәүче кеше түгел, ләкин шушы мәчеткә йөрүче, намаз укучы, ураза тотучы, ул сиңа каршы килә үзе. Аллаһның хөкеменә каршы килә ул үзе. Менә ул мөселманнар турында сүз бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фатуба лил гураба" ди. Гураба ят ят кешеләр, чужие. Менә шушыларга ди, шушы ятларга ди. Иң ихласлы мөселманнар инде алар. Менә шуларга булыр ди, тубә ди. Тубә. Җәннәт. Менә шушыларга булыр ди, тубә агачы җәннәттә ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Сахабәләр сораганнар: "Эй Аллаһ илчесе, кемнәр соң алар гурабә, шушы ят кешеләр?" дип. Сәхабәләр гыйлемгә хирыс булганнар шушындый, ягъни комсыз булганнар гыйлемгә. Без малга, дөньяга комсыз, алар гыйлемгә комсыз булганнар. Алар сораганнар, ә кемнәр соң алар гурабә? Пәйгамбәребез җавап биреп әйтә, кешеләр динне бозган вакытларында алар динне төзәтүчеләр ди. Алар динне төзәтерләр. Динне бозган кешеләрнең диннәрен төзәткән вакытта тегеләре аларны ят кешеләргә санарлар, кемнәр болар дип әйтеп. Ә, бик тирәнгә кереп киттең син. Син умеренный гына шушылай уртача гына, менә шушылай тирәнгә кермичә генә мөселман булып яшәп булмыймыни? Нәрсәгә сиңа, э, хатын-кызга, нәрсәгә сиңа мондый өтеренеп йөрү? Нәрсәгә сиңа? Яулыгыңны безнең татар әбиләре шикелле генә э, спектакльләрдә күрсәткәнчә генә арттан гына бәйләсәң булмыймы? Чулпыларыңны күрсәтеп кенә булмыймы? Менә чулпыларын күрсәтеп, чәчкә тага торган шушы толымнарны үреп кенә шушыларны гына күрсәтеп йөрсәң, башыңа әз генә яулыкларын гына бәйләп йөрсәң, ник алай өтерендең, нәрсәгә өтеренәсең? Нәрсәгә син гарәпләр шикелле киенәсең? Нишләп син төркләр шикелле киенәсең? Берсе дә дөрес түгел. Гарәпләр кебек тә түгел, төркләр кебек тә түгел. Гарәпләрнең дә, төркләрнең дә милли киемнәре андый түгел, җәмәгать. Алар хиҗапны әйтәләр бит инде, гарәп төрек киемнәре дип. Ләкин алар киенәләр мөселманча, Аллаһ Тәгалә кушканча, каплыйлар бөтен җирләрен, биттән кала, менә шушы кулларыннан кала. Аларны ят кешеләр дип күрәләр. Ятлар әллә каян чит илдән алып керделәр бу киемнәрне. Безнең әбиләр, бабайлар болай киенми иде дип. Ә чынлыкта безнең әбиләребез, бабайларыбызның тарихи фотографияләрен карасаң, алар нәкъ менә шушындый хиҗап белән йөргәннәр. Нәкъ шундый хиҗап. Нәтиҗәдә әби бабайлары кебек тә йөрмиләр, Аллаһ Тәгалә кушканча да йөрмиләр. Ят кеше карап тора ул анарга ят кешегә караган кебек. Бу кем бу? Чит илдән кергән. Гыйлем юк, җәмәгать. Фатуба лил гураба. Җәннәт булсын шушы ятларга дип пәйгамбәребез әйтә. Ул ят түгел, Аллаһ Тәгалә өчен ят түгел, бу кешеләр өчен ят. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм аңлатып бирде. Кешеләр динне бозган вакытларында алар динне аларга аңлатырлар ди, төзәтергә тырышырлар. Төзәтерләр ди, төзәтергә тырышырлар. Эш анда да түгел, төзәтеп бетерәме ул, юкмы? Төзәтергә тырышырлар ди. Ләкин тегеләр аларны шушының өчен ят күрерләр ди. Һәм икенче хадистә әйтә, минем сөннәтемне торгызыр өчен минем юлымны, тәүхидне бер Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз дигән әйберне күтәргәннәре өчен аларны эзәрлекләрләр. Дөрес әйткән сүзләре өчен эзәрлекләрләр. Җәзаларлар, читләштерерләр, юкка чыгарырлар ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм ахыр заман галәмәтен. Ялган сөйли торган кеше дөрес сүз сөйләүче саналыр ди. Ялган сөйли ул. Шыттырып ялган сөйли. Ләкин аның ялган сөйләгәнен яраталар да, дөрес сөйләгәнгә чыгаралар. Бу галәмәт ахыр заман галәмәте ди. Хакны сөйләгән кешене ялганчы дип әйтерләр. Менә җәмәгать бу пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлламнең ахыр заман галәмәтенең хадисе. Әбу Дәрдә радияллаһу анһу Пәйгамбәребез белән ди утыра идек ди, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Башын ди, күзләрен күккә күтәрде ди. Уйга батып һәм әйтте ди. Шундый вакыт җитәр. Гыйлем күтәрелер ди. Гыйлем күтәрелер. Кешеләрнең белүләре түгел, ә белгән белә гамәл кылу күтәрелер ди. Шул вакытта бер сахаба Зияд ибн Ләбит, Зияд ибн Ләбит дигән сахабә әйтә, эй Аллаһ илчесе, ничек ул гыйлем күтәрелсен? Без Коръәнне укыйбыз бит. Аны балаларыбызга өйрәтәбез, хатыннарыбызга өйрәтәбез, ятлыйбыз һәм ятлатабыз. Ничек гыйлем күтәрелсен дип сорый. Исе китеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Эх, бу Мәдинәдә яшәүче сәхабә, әнсар, мин бит сине ди, Мәдинәдәге галим кешеләр арасыннан дип саный идем ди. Ул чыннан да шушылай инде ул. Мин бит сине галимнәрдән дип саный идем ди, шушы Мәдинәдә яшәүчеләрдән ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Син белмисеңме ди? Яһүдләр, насаралар укымадылармы Инҗилне? Укымадылармы Тәуратны? Укыдылар, ләкин аның теләмәгәннәрен кабул итмәделәр ди. Теләмәделәр, кабул итмәде. Теләделәр, кабул иттеләр. Ошаганнарын кабул иттеләр, ошамаганнарын юк. Файда бирдеме ул аларга Тәурат белән Инҗил ди, Аллаһның китаплары? Файда бирдеме? Юк, ләгънәт кылындылар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең шул сүзен Әбу Дәрдәдән ишеткән хадисне, шушы хадисне риваять кылучы сәхабә урамда очрата икенче сәхабәне, Губәдә ибн Самит дигән сәхабәне очрата да сорый. Кара әле ди, Әбу Дәрдә нәрсә дип әйтте ди. Ул дөресме ди? Ягъни расларга тырыша. Әбу Дәрдә бит инде пәйгамбәребезнең әйткәнен сөйли. Ул расларга теләгән кебек анардан сорый. Син аның белән килешәсеңме? Әлбәттә килешәм, ул хак сүзне әйткән ди, Аллаһ илчесенең сүзен әйткән ди. Әле мин сиңа тагын бер сүз әйтәм ди. Тагын бер әйбер хәбәр итәм мин сиңа ди. Иң беренче шушы өммәттән Аллаһ Тәгалә тартып алачак хушуг дигән әйберне ди. Хушуг нәрсә ул? Ул урысча әйткәндә смиренность. Ә татарча инде ул түбәнчелекле булып Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Хушуг, җәмәгать, хушуг ул гыйлемнең телдә түгел, ә калебкә керүе. Һәм бу әйтә җәмәгать, Губәдә ибн Самит әйтә, радияллаһу анһу әйтә, күрерсең ди шул вакытта ди кешеләрне ди, җәмәгать намазы укыла торган кешеләрнең мәчетенә керерсең ди, бер кешене дә хушуклык белән гыйбадәт кыла торган бер генә кешене дә тапмассың ди. Хушук белән намаз укучы бер генә кешене дә тапмассың ди. Җәмәгать белән намаз укыла торган мәчеткә кергәч ди, шушылар арасында бер генә кеше дә булмас ди. Уйнап, көлеп, менә җәмәгать камәт төшереләйме? Камәт төшергәндә йөзләрең агарырга тиеш синең хәзер. Йөрәгең дулкынланырга тиеш. Әле ул һаман дөнья сүзен сөйли, әле ул һаман күрешә, хәлләрне сорый шушылар шушы арада. Ниндидер камәт төшергән вакытта имам Аллаһу әкбәр дигәнчегә хәтле әле ул дөнья мәсьәләләрен хәл итеп өлгерә шушында. Нәрсә бардыңмы, алдыңмы, салдыңмы? Җайладыңмы? Шул арада җәмәгать. Һәм намазда инде шушыны уйлый хәзер. Хушуклык дигән әйбер юк ди. Һәм ул беренче алыныр ди шушы өммәттән ди. Ул бу җәмәгать Губәдә ибн Самит радияллаһу анһу яшерен әйберләрне белә торган кеше түгел, ул бит пәйгамбәребезнең сүзен әйтә шушылай. Менә шуннан гыйлем күтәрелер ди. Гыйлем күтәрелер дигән сүз кешеләр бер нәрсә дә белмәсләр, нәрсәнең харам, нәрсәнең халәл икәнлеген белмәсләр түгел, ә аның белән гамәл кылмаслар ди. Һәм аның белән гамәл кылучыларны ят иттереп күрерләр җәмәгать. Ят кешеләр булырлар. Бу безнең кеше түгел. Безнең ата-бабаларыбыз болай гамәл кылмаган. Алай яшәмәгәннәр. Син безгә яңалык алып килдең, нәрсәдер сөйлисең монда дип әйтә. Җәмәгать менә бу куркыныч әйбер. Куркыныч. Дин тотарлар ди ул вакытта, ләкин хакыйкый чын динне тотучы калмас. Тыштан гына гамәл кылырлар, тыштан гына гыйбадәт кылырлар, әйтәләр бит. Син мине өйрәтмә, минем бабам мулла булган, минем әбием абыстай булган. Аның авызыннан арак исе килә. Бабасы белән мактана ул. Әбисе белән мактана. Һәм менә шушы кеше әйтә, мин Аллаһны онытмыйм. Мин ашаганда да бисмилла әйтәм, чыкканда да бисмилла әйтәм. Менә шушы бөтен дин шул, ләкин җәмәгать динне тотмый, хакыйкый динне тотмый ул кеше. Һәм менә шушы кешеләр, динне тотучы кешеләр ул вакытта ят кеше булып калалар һәм ул кешеләрне яратмаслар. Үзләре үк, үзләренеке үк, үзләренең халкы үк, үзенең милләтләре үк, ягъни яратмаслар ул кешене. Ят күрерләр, чит күрерләр. Безнең халыкта әйтәләр, кәри күрерләр. Кәри, ягъни кәрих, ягъни чирканырлар ул кешедән. Шуңа күрә җәмәгать һәр вакытта укыйбыз хөтбәнең башында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең укыган аятларын Коръәндә «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Мөселман булмаган хәлегездә Мин мөселман дип яшәгән, әйтеп йөргән вакыт хәлдә түгел. Мин мөселман дип, мөселманча, Аллаһ кушканча, пәйгамбәребез өйрәткәнчә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, яшәгән хәлегездә генә үлегез, ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Раббыбыз ишеткәннәребезне калебләребез аша уздырып иманнарыбызны куәтләүне насыйп итсә иде. Шуның белән гамәл кылучылардан Коръәнгә һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә һәм аның тугрылыклы сахабәләре артыннан баручылардан, иярүчеләрдән кылса иде Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызны да һәм дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешүчеләрдән кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгин иннәһу һуал гафурур рахим. Әс-самиуд дуа.